Атайсал бүген уңган Илһияр халык яшәгән Аслыкүлле Балкандаулы дәүләкәндә миңа охшайбында. Атайсал форумы дәүләкәнде гөрләтә. Сарага күрше 9 райондан махсус кунактар, меценаттар, ошый җирләрдә туып үскән апай-агайдар йыелган. Без улардан үз эзендә калдырыр өчен нишләргә кирәк дип төпсендек. Форум катнашучылары безнең Атайсал юлына эзләрен калдырды. Мин кызыл төс хайлар идем, и кызыл эз калдырыр идем. Мин дә был күк төсте хайлайым. Үзебезнең Башкортстан гелдә һавада зәңгәр күкле тыныс тормыш булсын. Һез үзегезнең Атайсалыгызда нинди эз калдырдыгыз? Атайсал миңа бик якын. Һәрбер кеше үз илендә, туган yerендә эз калдырса, бик яхшы була. Бик кызыклы яптар. Һәркем үз гомерендә ниндидер булһа ла эз калдыра. Форумга килгән кунактар менән ошо турыда әңгәмәләшеп тә алдык. Кызыксындырган һорауларга яптар эзләнек. Һез үзегезнең Атайсалыгызда нинди эз калдырдыгыз? Мин Башкорт язусының музеенда директор булып эшләйм. Һәм шуның безнең арт якта музейның шундый дим ягына матур күренеш асыла. Шу минем теләгендә качели эшләргә ине. Качаться иткәндә шундый матур яксын итеп, безнең дим буе шундый матур итеп ага. Форумда өлкәннәр үз эшләре белән булышһа, үсмерләр белән тамыр каналы эшләнә. Медиа дөнья менән кызыккан кызлар егетләргә осталык дәресләре үткәрелде. Атайсал безекеләр проекты сиктәрендә төшерелгән документаль фильмнарны кызлар егетләр аеруча охшатты. Форумда күргәзмәләр, секциялар да эшләнә. Меценаттар өчен гаилә кыйммәтләре, Атайсал темалары белән бәйле утырышлар оештырылды. Минем һәмак әүдем яшьләр өчен дә мәйданчыклар бар иде. Атайсал форумы республикабыдан киләсәген төзүгә көс һалган. Яшьләр һәм өлкәннәр өчен бик текә проект, тырышлык, әүдемлек, илһиярлек булар барыгы ла форум катнашучылары турында. Киләсәгебез ышанычлы кулда. Һәрберебезнең үз Атайсалында эз калдырырга хәленнән дә, көсенән дә килә. Тик теләк кенә булһын. Алтынай Әминова, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өчен.